Барда йыйыны. Язгы кыр эшләреннән һуң оештырылган һабантуйдар был төбәктә элекке вакытта йыйын дип аталыр булган. Олылар хәтерләвенчә, йыйындар 11 авылда узгарылган. Барда йыйыны, Удик йыйыны, Сараш йыйыны һәм башка авылдарда узгарылган йола байрамына халык пар ат, өсе шарат егелгән кырандастарда барган. Хәер, хәзерге заманда ла йыйындар үз әһәмиятен югалтмаган. Пермь крае Барда районында быел да йола буенча йыйын узгарылды. Хәерле көн дип башлыйк әле. Күрешү бит шулай башлана. Сезнең белән очрашканга безнең күңел шундый шатлана. Һабантуйдардың, йыйындардың төп әһәмияте хезмәт кешеһенең эшен баһалау, уларны хуплау һәм дәртләндерү. Барда йыйыны дәүләт һәм сәнәгать учреждениялары, авыл хуҗалыгы коллективтары алдынгылары парады менән асылды. Поселениедә шулай ук 3 КФХ эшли. Бу поселениедә хезмәт сөючән, тырыш халык яши. Урамнар, йортлар яңартыла. Поселениенең барлык авылларына газ үткәрелде. Хөрмәтле бирешлеләр, рәхмәт сезгә уңган кулларыгыз, тырыш хезмәтегез өчен. Бәйрәм белән сезне. Йыйын кунактарын край губернаторы, край хөкүмәте һәм район хакимиятенең рәсми вәкилләре котланы. 2013 елда Бардала бөтә Рәсәй һабантуй фольклор байрамы узгарылгайны. Губернатор ошындай халык йыйындарының халыкара дуслык мөнәсәбәтләрен ныгытуга булышлык итүен билдәләнә. Безнең башкорт авыллар, Удик авыл, Кайна авыл, Сараш авыллар, Барда да башкорт авылы. Мәсәлән, минемчә, Танып авылы да башкортка керә, тагын Константиновка авыллар, башкорт авыллары. Дөресен әйткәндә, Барда районында 90%-ка якын бөтен башкорт авылларны китермәгә була инде, мисал итеп. Тарих буенча әйткәндә, Екатерина патша вакытларында инде рекрутларны җибәргәннәр, гаскәрләрне җибәргәннәр армияга. И вот шул вакытта бу җыеннар җыштырыла башлаган. Аннан соң бу җыеннар безнең Сабантуйга әйләнеп, җир эшкәртүчеләрне горурлау бәйрәме булып кала инде. Миннән бит 93 яшь. Мен әле уламнар шакта ук киләм Барда җыенга. Бу шакта монда булмый, Барданың җылга буенда түбән булай, көрәш булай. Әле мин хәтерлим үзебезнең мин Кодаш авылын. Көрәшкән батырларны үзебезнең Сәйд Гали абзыйларында, Тәмим абзыйлар батырга халык кайталар көрәшәләр. Ат сабышы булай инеме? Ат чабыш та булай. Ат чабыш дигәннән куяда яктан юлдан чаптыралар. Булай. Уеннар булай төрле. Элегәннәр соң. Уланнар өчен теге әйләнмә булай. Тик куяларда утырып шунда әйләнәләр. Йыйынга крайдың барлык райондарынан да үҙешмәкәр фольклор коллективтары килгәйне. Кунактар туган якты өйрәнү музее оештырган экспозиция, Сүждә, Сараш, Бичурина, Удик, Төнгүк авылдары этнографияһына арналган бай күргәзмәләр менән танышты. Милли ризыктардан авыз итте. Без Төнгүк поселениясынан килдек. Төнгүк поселениясына 6 авыл клублары берләштерелгән. Яңа Казанка, Шликбаш, Аклыш, Төнгүк, Яңа Чат һәм Күперле башы авыллары клублары берләштерелгән. Шу берләштерелгән мәдәният хезмәткәрләре белән без Гайне йорты дип дигән йортабызны төзедек инде. Һәр ел киләбез Барда җыенына. Бу безнеке үзебезнең поселениябездән гына җыелган тастымаллар. Без 2015 елда музей ачтык. Шушы музейга тастымаллар күргәзмәсе ясадык. Шул күргәзмәнеке тастымалларын монда китердек. Сабантуе, хезмәт туе, шатлык һәм рәхәт туе, уйнап көлеп җырлап бейек, уйнап көлеп җырлап бейек, бәйрәм итик көн буе. Котлы булсын авылдашлар, ямьле сабантуйлары. Пермь крае башкорттарын тарихи әдәбиятта иң төньяк башкорттар, һаулаган һаулары буенча тол буе башкорттары дип йөртәләр.
Кабиләһе буенча улар гайнәләр, ирәктеләр, кайпандар. Башкорт иле биләмәләрен кантондарга бүлгәндә гайнә йөрҙәре беренче кантон тип билдәләнә. Улар батша заманында башкортларның барлык бурыстарын да башкаргандар. Хәрби хезмәт, сик буен һаклау, рекрут хезмәте гайнә ир-егетләренең иңдәренә төшкән. Мин кичкенә вакытта үткәргән вакытларым белән анда безнең ат белән килеп, һәрбер шундай йокларга киләләр. 2 көн буладыр. Беренче көндә кино куеп, концертлар куеп, үзләре шулай площадкаларда йөреп, үзләре бик матур итеп, үзләре күңел ача торган бәйрәмие. Соңра ул шушы театрализованный представление әйләнеп китеп, парадлар үткәрә башлады. Инде җыен дигән сүз ул безнең борынгыдан килгән сүз, ул 11 авылда элек үткәрелгән. Ул җыен Сараш җыен, Шижән җыен һәм башка Будик җыен. Ат чабышлар бар, ул Аклыш дигән авылдан килә, дрейшап киләләр, атлар. Ул анда күп заездлар булмый, бер генә заезд булай, шулай итеп алар үзләре. Көрәш ул гомергә шулай калган. Курай дигән, курай инде безнең ул үзләре ясаган курайны мин беләм, әлдә безнең кичкенә вакытта аны курайны һәрбер балалар без ясыйбыз да, уйныйбыз, ягъни урманда эзе булабыз да, шушы курайны шуның белән уйный торган идек. Хәзерге заманда райондың барлык авылдарында ла шәҗәрә байрамдары узгарылган. Архив мәгълүматлары буенча күптәр ата-олатайларының яшәү рәвешен, нәселен күз алдына бастырган. 12 июньдә безнең Шүзә авылыбызның тарихи юбилее 300 еллык, 3 гасырлык бәйрәме уздырылды. Бу бәйрәмгә әзерлек эше күптәннән алып барылды. Затлар бәйрәмебезнең таҗы булып, затлар парады торды. Һәрбер затлар бәйрәмгә яхшы итеп әзерләнделәр, үзләрен матур итеп сәхнәдән күрсәттеләр. Шәҗәрәләр ясалды. Бәйрәмгә ерак җирләрдән кунаклар, туганнар кайттылар. Безнең бәйрәмдә Тәтешле районы үзешчән сәнгать артистлары чыгыш ясады. Шулай үзебезнең авылыбызның талантлары чыгыш ясады. Безнең барысы 8 зат шәҗәрә әзерләде. Фамилияларын әйтеп киткәндә Акбашевлар, Абдаловлар, Тагын Акбашевлар, Кусаматовлар, Зубаировлар, Шамгуновлар, Акзигитовлар гаиләләре, затлары. Шагыйрь Габдулла Тукайның тамырлары әсәһе ягынан Бардага тоташа. Шагыйрьнең картатаһы Зиннәтулла турында ревизская сказкала Кажмактыла туган башкорт тиелә. Ягъни ул сакта Барда Кажмакты дип аталган. Всего у Зиннатуллы Амирова было 7 детей. Одна дочь от первой жены Камили, это Биби Мамдуда, мать Габдуллы Тукая. И, значит, от второй жены было 6 детей. Вот здесь всего 6 детей. Правда, не все у них, эти дети были живыми, некоторые умерли в младенчестве, но наиболее известны это Саджида, Биби Саджида и Кашфель Кабир, с которыми Тукай общался тесно, как я понимаю. Эта шажаря подтверждена Зиятовым. Он работал в музее в деревне Училе, заслуженный учитель Татарстана. Он занимался исследованием жизни Тукая. И он нашел архивные материалы обо всех детях Зиннатуллы Амирова, которые сейчас находятся в архивах города Казани. 94 елның декабрь айында өтті Бардада зор конференция. Шушы Тукай шәҗәрәсенә кагылышлы. Аннан соң үтте шәҗәрә бәйрәме. Башкортстан вәкилләре белән берлектә, бөтен илдә башкорт курултайы белән берлектә шундый зур монда үткәрелде край дәрәҗәсендәге шәҗәрә бәйрәме. Әлбәттә, бу чаралар барысы да халыкның үз нәсәбен белүгә омтылышын көчәйтте. Горурлыгы булган кеше зат әлбәттә ул үзенең шәҗәрәсен эшли. Ул электән килә бит инде, улаймы? Менә мин сокланам, Башкортстанда шундый битендә зур шәҗәрә бәйрәмнәре үткәрелә. Край күләмендә, район күләмендә, республика күләмендә, район күләмендә. Менә шул акырынлап безгә безнең якларга да килеп җитте. Шул традиция әлбәттә бик матур традиция ул, бик матур эш, бик күркәм эш. Менә Аллага шөкер, хәзер күп кенә затлар безнең үзләренең шәҗәрәләрен эшләделәр. Әйтик, Удик авылыннан Адутовлар зур шәҗәрә эшләп, хәтта теге фәнни эш дәрәҗәсенә кадәр күтәрделәр аны. Аннары менә шушы ук Габдулла Тукайның
бабасы бит безнең яктан булган, Зиннатулла хәзрәт, Әнисе ягынан бабасы. Менә аның шәҗәрәсе эшләнде. Монда туганнары кемнәр калган, кемнәр аның чыбык туганнары булып чыга. Менә барысы да алар барланды, төзелде. Аллага шөкер, ул эшендә башкарып чыктык һәм Казан Арча галимнәре бу безнең бу шәҗәрә белән килеште. Башта бит уйлаганнары булырга мөмкин түгел дип андыйсы булган яеме. Менә хәзер килештеләр, барсы да әйбәт. Бынан бернисә ел элек крайда тамырдарыңды һәм ыру тамгаңды беләһеңме дип аталган конкурс игълан ителгәйне. Күп гаиләләр шул сакта үз сыгышына игътибар итте. Безнең шәҗәрәбез Әхмәтҗандан башлана. Әхмәтҗандан туган Исмагыйль, Мәктуха, Хатмулла. Исмагыйль булар барыда Агзигитов булганнар инде. Исмагыйль Агзигитовтан туган Агзам, Фәттах, Хәмдия. Мәктуха хатын-кыз булгач, алар икенче фамилияга киткәннәр инде, алар уже Агзигитов түгел. Бу Хатмулла Агзигитов булганда соң, аның шулай ук барыда кызлар. Аның тагында икенче фамилияга киткәннәр алар. Алар тоже Агзигитовлар түгел. Шуның өчен Исмагыйльнекеләр генә калганнар инде Агзигитовлар булып. Монда 3 фамилия бездә. Монда Аптыковлар да бар, Маматовлар да бар бу шәҗәрәдә. Мин Агзигитовлар затын төзедем инде. Бу затта Латиповлар, Маматовлар, Зубаировлар бар бу Агзигитовлар затында. Бу затта беренче укытучы Агзигитов Фәттах бабай бар. Агзигитов Фәттах бабай үзенең балалары белән Карагаш авылына репрессияләнгән. Шәҗәрәне төзегәндә безгә Гайнә китабы бик булышты. Аны чыгаручыларга зур рәхмәт. Без аннан бик күп туганнарны таптык, әтиләрнең, картәтиләрнең таптык. Кызганычка каршы анда хатын-кызлар язылмаган, ирләр генә язылган. Безгә бу китап бик зур ярдәм итте. Ә менә бу Шамгуновларныкын караганда инде Шамгунов Миңнебай казак булган, 25 ел служить иткән. Аларын белдек инде. Анысы минеке тормыш иптәшемнең Иракы картәти була инде. Ата-бабаларым минке кантоннар булганнар инде, кантон начальниклары, Адутовлар. Беренче башкорт кантоны Удик авылында булган менә. Минем бабаларым Бахауттин, иң күренеклесе инде аның 1831 елны ул Санкт-Петербургта Николай I-да приемда булган инде. Менә аларны 9 башкорт кантоннары барганнар анда, минем белүемчә, аларны ул кабул иткән патша. Менә шунда безнең кантоннар булганнар. Алар яхшы яшәгәннәр, у кантонствога хәзерге башкорт территориясына кергән Тәтешле районнарынан да авыллар кергәннәр дип беләм мин инде. Без үзебезнең шәҗәрәләрне алып барабыз. Ул безнең Рафаэль абый Адутов Чаллыда тора, Ярчаллыда. Менә зур эшләр алып бара аның буенча. Андый шәҗәрәләрне без аның белән бергәлектә. Хәзер инде мин үзем күп эшләр алып барам. Менә мин хәзер шушы без беләбез хәзер үзебезнең 25 буынны. Бөтә дөньяга билдәле антрополог Ринат Йосипов Барда районы авылларына Гайнә башкортларының этногенезын тикшерү максатында экспедициялар оештыргайны. Билдәле галим бернисә башкорт авылы янында борынгы каберлекләрне тикшергән, ерле халыкты фотога төшергән. Галимдың Барда башкортлары буенча язылган монография хәзер күптәрдән өстәл китабына әверелгән. Ринат Йосипов белән Мөхәммәтович белән без Султаны авылында каберлекләр казганда таныштык. Килеп исәнләштек бер-беребез белән. Ул әйтә Йосипов Ринат, мен әйтәм Йосипов Фаих. Шуннан бик якын дуслар булып киттек. Берничә еллар аның белән без бик зур эшләр эшләде. Ул Барда районында төрле авылларда, бигрәк тә Бардада, Удиктә, Сараш авылларында йөреп андагы антропология, палеонтология институты бит ул академия наукта эшләде ул. Шуннан бында килә иде, мине эзләп таба, миңа ярдәм сорый. Вот Фаих иптәш, син район әйбәт беләсең, син үзең историк, үзең географ, үзең китаплар язасың, вообще краевед. Ярдәм ит дип әйтте. Миңа бик үзе бик кешелекле кеше иде ул. Мәрхүмнең урыны оҗмакта булсын, ул аның эшләгән эшләре безнең район өчен генә түгел, бөтен Пермь өлкәсе өчен бик зур. Барда йыйынында 50 елдан артык вакыт бергә гомер кисергән гаиләләр дә котланалар. Ахмат абый, Газилә апа, алар 60 ел бергә торганнар. Газилә апа ныклап йөргәнме, шулай да үзе килде. Айда башлаган 87 яшь, шуңа карамастан иң бәхетле гаиләләрнең берсе дип әйтәм инде. Матур яшьләр, рәхәт яшьләр, аңа да шушы без котлыйбыз. Ташкентка
Барлықты кішілердің бірісі, жүрісі де, егісі де, шофер де, ең алдыңа кішілердің бірісі. Рахмет сізге. Шуларның береһе сүздә авылынан Күсәмәтовтар. Быел 50 ел була инде торуыбызга. 5 бала үстердек. 2 малайыбыз, 3 кызыбыз бар. Аныкларыбыз күп. Кайталар Аллаһка шөкер. Җәй көне кайталарны кайтып торалар, ел сайын дип әйтерлек. Ярдәм итеп торалар. Рәхмәт аларга. Күсәмәтовлар шәҗәрәсе инде күп алар. Күсәмәтовларда төрле җирләргә таралып җыганнар инде. Пермь крайында ергә ереккән тырыш халык яшәй. Агас йорттарны бында ныклы итеп, уландарга, ияндәргә җитәрлек итеп халалар. Таштан корылган нигеҙгә бура ултыртыла. Идән астында кыш көне картуф яшелсә һаклана. Кайһы бер авылдарга газ үтмәгән, утынга кытлык юк. Һәр ихата алдында тау-тау әрдәнә утын әҙерләнгән. Бынан 20 ел элек халык авылды ташлап сығып китһә, хәзер кешеләр ердән айырылырга теләмәй. Авылыбыз кичкенә булуына карамастан бик мотор, чиста. Авылда хәзер яшьләр күбрәк кала башладылар. Яңа йортлар төзелә авылда. Яшьләр күпчелеге чыгып китмиләр, барысы да авылда калып җыялар инде. Буш өйләр күбрәк, хәзер буш өйләр юк. Барысын да сатып алалар, яшьләр авылда калып җыялар. Эш табалар. Бардага якын булгач, иртән бардага китәләр дә кичкесен үзләренеке транспортлары белән мәктәп бар авылыбызда, башлангыч класс. Йыйында тамашасыны иң күп йыган майдан ул бәйге һәм көрәш келәмейне. 4 авырлыкта көрәш серләрен сак өйрәнә башлагандарда, шулай ук Рәсәй чемпиондары ла билһен ашты. Көрәш ветерандары турниры ла оештырылды. 80 килограммга тиклемге көрәшчеләр арасында Башкортостандың Тәтешле районы батырлары берәүгә лә бил бирмәне. Әмма Барда батыры исеменә Барда егете Руслан Мәмәтов лайык булды. Давайте аплодисментами еще раз поприветствуем. Бороться я начал довольно-таки поздно, где-то 16 лет. Ну, до этого боролся вольной борьбой, потом перешел в национальную лет 16 где-то. И вот с тех пор все занимаюсь национальной борьбой. В целом все хорошо прошло, погоду и повезло, настроение хорошее. Хорошо боролись, и башкиры приезжали, боролись, красивую борьбу показывали. Молодцы все. Главное все прошло без травм. Безден Барда жерында Бардаки. Бейтәбез без. Бардаки. Бардаки шулай. Унивызы. Барда йыйынында көн буена уен көлке халык уеннары менән аралашып барды. Шуныһы игътибарга лайык, был төбәктә авыл менән тальян гармондарда уйнау, хатындар арасында кыш көндәрендә аулак өйгә йөрүдәр, түбәтәй басу, һабан туйдарга хөрән халык кыскырып өй беренсә бүләк юллары хакланган. Башкортстанда да булдык без. Тәтешле районында, Буйкалпан авылында булдык. Бездән барлык башкорт халкына зур сәлам. Мин хәзер сезгә үзебезчә бадайча сөйләшеп күрсәтәм. Безнең үзебезнең диалект, үзебезнең кичә башкортка охшаган, без башкорт гәйнә башкортлары булабыз. Шулай матур итеп, үзебезнең якларда яшәп ятмага тырышабыз без. Төрле көйләр уйныйбыз, җырга моңга байбыз. Гөлнәзирә.
Һабантуйҙар һәр кемдең көтөп алған байрамы. Барҙа йыйыны һабантуйында олоһы ла, кесеһе лә кинәнеп күңел асты. Концерт, тамашалар ҡараны, халыҡ уйындарында үҙ һәләтен һынап ҡараны. Халыҡтың үҙ ерен яратыуын, киләсәктә тағы юғарыраҡ ынтылыштарға өмөт итеүен иҫбатланы ул.